Һәр җирлек алдында торган мөһим бурычларның берсе ул агач утырту. Мөсим районы быел 6-нчы тапкыр урманнарны саклыйк акциясына кушылды. Утырту материаллары арасында быел 3 төрле тал, кыргый алмагач, карама үсентеләре булды. Урман утыртабыз акциясына районыбызның барлык оешма предприятиеләре кушылды. Бик актив менә бүген сөкүндә 300-400 төп агач утыртачакбыз. Шуңа күрә инде нәрсә дип әйтим. Барысына да бик зур рәхмәт. Һәм шулай киләчәктә дә бердәм булып бергә эшләргә яшәргә ясый. Район җитәкчелеге үз алдына җирлегебезне яңа микрорайоннарны яшелләндерү бурычын куйды. Мөсим авылларында да күпләп агач утырту эшләре бара. Җир шарының киләчәге өчен һәр кешенең өлеше мөһим. Безнең үзәк китапханә коллективы шушы зур акцияга бик килеп кушылды. Бу агачларны утыртуда безнең үз өлешебез кергәнгә без бик шатбыз. Һәм инде алдагы буыныбыз шушы агачларны саклап яшәсен дигән теләктә калабыз. Агач утырту киләчәк буын өчен мөһим изге эш булып тора. Мондый төр акциялар илнең төп байлыгын саклый, урманнарны югалтулардан тулыландырып торырга һәм экосистеманы сакларга ярдәм итә. Пәйгамбәр үзенең хәдисендә хәбәр итә, һәрбер кеше бу дөньядан киткәннән соң аның 3 әйбере кала диде. Һәм шуларның берсе агып тара торган садака. Һәм агач утырту шуларның рәтеннән керә, чөнки без агач утыртканнан соң әлбәттә ки яшеллек кертәбез, һәм инде шушы дөньяга бездән соң да шушы агач белән кешеләр файдаланса, хайваннар файдаланса, әҗер савабы килеп торачак. Хәтта кеше исән булган вакытта да һәм теге дөньяда киткәндә дә. Үзебезнең райондашларга кушылып, без дә агач утырту өмәсенә килдек. Мөсимебезне бик яратабыз, аның яшеллеген, матурлыгын яратабыз. Менә бу матурлык бездән соң безнең балаларга, оныкларга бүләк булып калсын дибез. Һәр чарада гаиләбез белән катнашырга тырышабыз. Һәм калганнарны да шушындый чараларга чакырып калабыз. Шураның төп максаты урманга сак караш тәрбияләү, җәмәгатьчелек игътибарын урман ресурсларын саклау һәм арттыру проблемаларына юнәлтү. Райондашларыбыз һәр акциядә активлык һәм бердәмлек күрсәтә. Мөсим районында да урманнар аз түгел, димәк аларны саклау һәм мәйданнарын арттыру безгә зур җаваплылык йөкли. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсим телевидениесе.